Сәлем шаяннар! Сезне жырлы, моңлы тапшыру мәйданчыгында күрүебезгә бик шатбыз. Сез дә безне күрергә, ишетергә бик шаттыр дип ышанып калабыз. Эфирда жырлы селфи тапшыруы. Башлыйк! Сәлем шаяннар! Инде ничә тапшыру дәвамында сезнең белән шулай исәнләшәбез. Бүген дә үзебезнең традицияләребезгә тугры калдык. Чыннан да, сәлем сүзендә күпме фазиләтләр яшеренгән. Бер карасаң гади сүз инде, ләкин гади сүзләрдә кайчакта шул кадәрле тирән мәгънәгә ия була. Сәлем дип әйтү ул кешегә иминлек, тынычлык һәм сәламәтлек теләү. Әле кайберәүләр аны әйтеп кенә калмый, кем аркылы булса да җибәреп торалар. Ә менә сәламнең ни өчен кайнар булуы безнең өчен мәгълүм түгел. Кем җылыткан аны, кем кайнарлаткан? Бу сорауга әле төгәл җавап тапмадык, ләкин безнең версия буенча ул кайнар йөрәктән чыкканда җылынгандыр дип уйлыйбыз. Ә җырларга килсәк, бу сүз татар җырларының 30%-ында кулланыладыр. Менә шулай кайнар итеп, җылы итеп сәламлибез сезне, дусларым. Үткән тапшыруда да без сезне шулай сәламләгәч, тапшыру ахырында менә шундый матур клип җыйган идек. Сүзләрнең тылсымы турында сәгатьләр буена сөйләргә буладыр. Әйткән сүз аткан ук дип юкка гына әйтмиләр, дусларым. Сөйдергән дә тел, көйдергән дә тел. Әйткән сүз аткан ук, теле барның иле бар. Әйткән сүзне кире кайтарып булмый. Рәшит, булды инде, әйдә текст буенча. Күп инде алар. Әйдә текст буенча. Үткән тапшыруда без сезгә җырлы бирем куйган идек. Әйдәгез әле искә төшереп алыйк. Җырлавы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Аның җырлавы яхшы.
Инде күпме сулар акты, гөрләвекләр шылтырады, алар буенча күпме кагаз караплар йөзде, ә безнең сәламнәргә җавап итеп, сездән үтәлгән биремнәр килеп торды. Әфәрин дуслар, гел шулай җавап биреп торыгыз. Чөнки тапшыру барышында без сезнең тавышларыгызны шул чак ишетмибез. Экраннар каршында безнең каравыгызны, бездән биремнәр көтеп утыруыгызны йөрәгебез белән генә сизәбез. Бары тик киләсе тапшыру вакытында гына йөрәгебез алдамаганын аңлыйбыз. Язгы кояшка чыккан сыман сезнең җырлавыгыз белән дә җылынып аласыбыз килә. Яхшы сүз күңел җылысы бит. Ә без начар сүзләрдән торган җырларны бирем итеп куймыйбыз. Юк, куймыйбыз. Сорамагыз. Тыңлыйбыз, карыйбыз, танышабыз. Беренче катнашучы. Икенче катнашучы. Üçüncü katnaşışı. Dördüncü katnaşışı. Безнең игътибарга лаек башка катнашучылар да бар. Закария,
һәркем дә матур сүзләр әйткәнне ярата. Шуңа, дуслар, афәрин сезгә. Матур булган бу, көчле булган. Һәм беләсезме, бу юлы сезнең күңелегезне күрим дип кенә түгел, ә минем сүзләрем ихлас. Сезгә дә матур сүзләрне ихластан сөйләргә киңәш итәм. Әтиегезне, әниегезне яратасыз икән, аларга ничек яратканыгызны сөйләгез. Берәр укытучыны хөрмәт итәсез икән, аңа ни өчен икәнен әйтегез. Күңеле булсын. Безнең тапшыруны яратып карыйсыз икән, тапшыру ахырында сезгә мейлны һәм Instagramны исегезгә төшерми калмабыз. Ихлас сүзләрегезне безгә дә языгыз. Сүзләрдән дә зуррак беләсезме нәрсә була ала? Ул күңел хәләтегезгә туры килгән гамәлләр. Әйтү бер. Тик әти-әниеңне тыңласаң, тәртипле булсаң, яраткан укытучыңның дәресен тырышып укысаң, яисә җырлы селфи тапшыруына видеоларыңны җибәрсәң, синең хисләреңдә беркемнең дә шиге калмаячак. Менә хәзер сүзләрен гамәлләре белән раслаган дусларыбыз ярдәмендә җыелган клипны карап алыйк. Бу балалар тәүфиклы, тәртипле булып үсәр дип ышанасы килә. Сүзләрегез җыр булсын. Киләчәктә дә сүз кешеләре генә түгел, эш кешеләре булып калыгыз. Без җырлы селфида булмас идек, әгәр хисләрегезне исбатларга мөмкинлек бирмәсәк. Шуңа күрә киләсе тапшыруга биремне трансляциялибез. Yaşta doğdum iken, yıldızlar gördüm iken, yaşta
Сезнең кайнар сәламле җырлы видеоларыгызны mail адресында көтеп калабыз. Шулай ук Instagram шилтәренә керергә онытмагыз һәм инде безнең тапшыруларны YouTube каналында карый аласыз. Якыннарыгызга хисләрегезне гел сөйләп торыгыз һәм инде ул сүзләрне гамәлләрегез белән раслагыз. Бүгенгә шул, сау булыгыз!